şakta Şükke gitsek yürek yana Ko'ngiller tuğan yakta Yürek yemili apasya Biz birge bulgan şakta Şükke gitsek yürek yana Ko'ngiller tuğan yakta Yanıp yaşa bu turmuşta. Yanıp yaşavlar kerak. Erişu işin oңышқа көкірәу яшнәуләр керек. Yanıp yaşa, ziyan etme. Ortda killer qalmasın. Mayak bulup ot yandırdı. Күрсәт, қоя барасın. Yanıp yaşa, яшнәп yaşa. Yoqta izler qaldırıp, yaşa yoqta yolqın bilen boshqalarını yandırıp. Hayırlı kеш, исәнмесез хөрмәтле райондашлар, күңелем түрендә музыкаль тапшыруын башлыйбыз. Һәр бер көндә тынычлык, һәр сүздә дөрестлек, һәр күңелдә матурлык, адымда ышаныч, йөрәктә ярату булсын. Якта из калдырып яшик, якыннардан Ходай Тәгалә айырмасын. Назлы куллар, жылы, нурлы караш, бар яхшылык сыйган күңелеңә. Әни безгә тормыш биргән өчен шиксез рәхмәтлебез үзеңә. Экраннар каршына Олыбакырчы авылында яшәүче Гатия Тулина Гөлфирә Гашигулла кызын чакырабыз. 25 август көнне ул улуг бәйрәмен 85 яшьлек юбилейын каршылаган. Бу уңайдан аңа изге теләкләр киреп иреште. Яраткан тормыш иптәшем, газиз әниебез, дәвәниебез, сине гомер бәйрәмең, күркәм юбилейың белән чын күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен күктәге якты кояш, тормышта ышанычлы, ныклы терәк, яшәешнең алтын баганасы, бер кайчанда сүнмәс кайнар һәм ялкынлы учак. Синнән һәр чак җылылык, матурлык, сафлык, гүзәллек, яктылык биркелеп тора. Тырышлыгың, уңганлыгың, сабырлыгың, гадиллегең, гадилегең белән син барыбызга да үрнәк. Хатын-кыз буларак та, әни һәм дәү әни буларак та алыштыргысыз олы зат. Кадерлебез, без синең белән шиксез горурланабыз. Сиңа карап сокланабыз. Киләчәктә дә сәламәтлек, тигез тормыш, күңел тынычлыгы телибез. Тормыш авырлыкларына бирешмичә, бер-берегезгә терәк, кирәк булып, әти белән бергә, иңне иңгә куеп, балалар, оныклар рәхәтендә, тыныч картлыкта яшәргә язсын. Һәр көн матур башлангычларга, күркәм эш-гамәлләргә, күңелле хәбәрләргә, якты хатирәләргә бай булсын. Без сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Рәхмәт, әни, синең киңәшләрең чыгардылар тормыш юлына. Өйрәттең син безне кешелекле, намуслы һәм тырыш булырга. Саф йөрәктән чыккан теләкләрне кабул итсин туган көнеңдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын гомер-гомергә. Әниебез, син иң кадерле кешебез. Син булганга дөнья түгәрәк, тормыш тәмен тоеп яшәр өчен. Әниебез, син безгә бик кирәк. Без балалар кайтып йөрик яныгызга. Безнең кайту шатлык булсын җаныгызга. Яшик һәр чак бергәләшеп, сау-сәламәт. Сез сәламәт булган чакта безгә рәхәт. Иң изге теләкләр белән сине яратып, тормыш иптәшең Шәүкәт, 5 балаң, кияүләрең, киленнәрең, оныкларың, оныкчыкларың. Бу теләкләргә туганнарың, күршеләрең дә кушыла. Кайтам һәр чак авылыма, әни янына. Тәрәз төпләрендә күркәм гөлләр, шатлык бергеп тора җаныма. Тормышымның якты кояшы син, җаннарыма нурлар сибәсең. Синең өчен назлы кулларыңны бер туктамый килә үбәсең. Күзләремә яшьләр бәреп чыга, тынычкына килә елыйсың. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Тәмле күчтән эшләр алып кайтам, шикердәшеп шәйләр эчәбез. Әниләрнең канат асларында каз бәбкәсе сыман үсәбез.
Тұрмышымның яқты қияшы сен, жанарыма нұрлар себесің. Сенің үшін назлы құлларыңны бір тоқтамай келе өбесін. Көзлеріме яшьләр бәріп шыға, тыныш қана келе йылысы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Бисмилласыз әни бір көнендә, бір эшендә эшли башламас. Ибер Аллам газиз әниемне, ярдәмеңнән һич тә ташыламас. Тормышымның якты кыяшы син, жанарыма нурлар сибәсең. Синең өчен назлы кулларыңны бер туктамый килә үбәсен. Күзләремә яшьләр бәреп чыга, тыныш кына килә йылысы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Әниемнең күңел җылысы. Яшәргә көч миңа өстәп тора, әниемнең күңел җылысы. Sen işlersin, susaranda
қиялағанда. Yollarında tülmüş yüzük, sızlarlık sen işlersin. Susağanda su içersin, sarılanda işlersin. Susağanda su içersin, sarılanda işlersin. Kabak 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 kabaklamanda, kabaklarga rahat bular yağmur kabaklamanda. Kabak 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 kabaklamanda, kabaklarga rahat bular yağmur kabaklamanda. Kabak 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 kabaklamanda, kabaklarga rahat bular yağmur kabaklamanda. Şiye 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 şiyelegende, şiyelerge rahat bular yağmur silelegende. Şiye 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 şiyelegende, şiyelerge rahat bular yağmur silelegende. Şiyelerge rahat bular yağmur silelegende. Al sözünden alınganıma şunday tatlı söz bağlam. Duanı jirde yaşargen kış siğetandan alam. Bal kapqanday bulan balam, yaniyim dibinderse. Balam baylığın bulğanda, altın gümüşler nerse. Balanlarda da var size, ligaşı canımlar. Balanaşlarına koşup girmesin saray. Balanlarda da var size, ligaşı canımlar. Balanaşlarına koşup girmesin saray. Yendi boylasam da dünyalarım yoktura. Bu yanına sarılam da kıyaş güneşip tura. Mine eşenin güzeli var dünya dillerinden. Balam deyip yaratıp verse boltamar dillerinden. Asıl alman bitsin mine, altanım saf demeşim. İzgin köklermen dürege, ilmin kaderli kışım. Asıl alman bitsin mine, altanım saf demeşim. İzgin köklermen dürege, ilmin kaderli kışım. Asıl olmam bitsin mine, altınım saf demeşim. İzin köklermen bölege, in kaderli kışım. Asıl olmam bitsin mine, altınım saf demeşim. İzin köklermen bölege, in kaderli kışım. İzin köklermen bölege, in kaderli kışım. Дорогие друзья, ювелирный салон делает для вас акцию только с 21 по 28 августа. Скидку на все золотые изделия 61%, скидка на серебро 64%. Реализация по заводским ценам. Успей купить и поменять свой наряд. Апастово, торговый дом «Муравейник», павильон номер 7. Голос России в шуме дождя.
в шелесте трав, в безграничном просторе, в стуке колес, в нежном шепоте моря, голос России, в добрых словах, в песнях друзей и моментах победы. Родины голос в любви без прикрас. Голос России. Каждый из нас. Твой голос – сила России. Выборы депутатов Государственной Думы. Откуда? Ижевск, Самара, Оренбург. Подпиши контракт в Татарстане. И восстали машины. Сырья АПА не доверяет незнакомцам, но мнимый сотрудник безопасности банка Богдан был убедителен. И чтобы спасти свои деньги, она продиктовала ему 3 цифры с обратной стороны карты. Теперь у Богдана есть и деньги, и возможность заставить бедную пенсионерку совершить преступление. Которого бы ни случилось, если дочь Сырьяпы Эльвира была внимательной к своей матери. Берегите близких от влияния террористов и мошенников. Это руки Гоши Страхова. Они думают, что уже скоро смогут управлять строительным 3D-принтером. И правильно думают, потому что Гоша – выпускник профессионалитета. Работодатели ждут наших выпускников, которые умеют и думать, и делать. Выбери колледж на yaprof.rf. Профессионалитет. Ты в хорошей компании. Я вам кое-что расскажу. Во-первых, да, это реклама. Во-вторых, совсем скоро кино закончится, и появится вопрос, куда в следующий раз. Ну а главное, что закончится фильм, но не твоя пушкинская карта. Проведи день на культурной ноте. В театре, в музее или в концертном зале. Веди себя культурно. Сильная Родина начинается с тебя. Хватит сомневаться. Заключи контракт в Татарстане на рекордных условиях. Зарабатывай до 8 миллионов рублей в год и получи 3000 льгот. Успей до окончания действия повышенных выплат. Эй, ну как? Выбрал родителей? Нет, пока хотят пожить для себя. Не нагулялись еще. Им же сначала надо на ноги встать и накопить на квартиру. Тогда и поговорим. Хорошо, что дети не ждут идеального момента, чтобы появиться на свет. Лучшее время стать родителями сегодня. Узнайте о мерах поддержки семей с детьми на сайте национальныепроекты.рф. Национальные проекты России. Знаю я, что ты ко мне придешь, и судьбу мою ты перевернешь. Слышу стук я сердца твоего, и голос твой такой родной. Где-то там мама и дочка, где-то там запах цветочка, где-то там за облаками видим мы любви океаны. Мы с тобой так неразлучны, мы с тобой певицы певучие, мы с тобой очень похожи. Ты мое зеркало, я твое тоже. Где-то там мама и дочка, где-то там запах цветочка, где-то там за облаками видим мы любви океаны. Мы с тобой так неразлучны, мы с тобой певицы певучие, мы с тобой очень похожи. Ты мое зеркало, я твое тоже. Вот он тот взгляд долгожданный, вот счастье в руках и миг тот желанный. Похожи с тобой, как 2 капли воды, и только тебе не хватает сестры. Где-то там мама и дочка, где-то там запах цветочка, где-то там за облаками видим мы любви океаны. Мы с тобой так неразлучны, мы с тобой певицы певучие, мы с тобой очень похожи. Ты мое зеркало, я твое тоже. Где-то там мама и дочка, где-то там запах цветочка, где-то там за облаками видим мы любви океаны. Мы с тобой
советом помогаешь мне, и лучшей подруги не найти нигде. Мы с тобой такой родной дуэт. Знаешь, дочка, ты родной мой человек. Где-то там мама и дочка, где-то там запах цветочка, где-то там за облаками видим мы любви океаны. Мы с тобой так неразлучны, мы с тобой певицы певучие, мы с тобой очень похожи. Ты мое зеркало, я твое тоже. Где-то там мама и дочка, где-то там запах цветочка, где-то там за облаками видим мы любви океаны. Мы с тобой так неразлучны, мы с тобой певицы певучие, мы с тобой очень похожи. Ты мое зеркало, я твое тоже.
ишеткән, кошлар ытып алганнар. Сандугачлар һәм тургайлар, матур көйгә салганнар. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Кояш, кояш мәңге балкый, мәңге нур сибә. Кояш гомере телим мин әнием сиңа. Ушыр сиңдә җырлык бергә, яңа матур җыр тусын. Август җәйнең иркә кызы, кыланышы аның үзгә. Илаһи моңга уралып, ишек ача алтын көзгә. Август сылу, Август усал, үзе иркә, нурлы йөзе, тәне салкын, үзе ялкын, тик шул кадәр якын үзе. Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Алга таба да уйларыбыз матур, күңелләр якты, максатлар изге, эшләр уң булсын. Һәр мизгелгә шатланып яшик.